Тағы құтлау хатыбыз Иске Колатқы районы Иске Мастяк авылына өшә. Бүген 25 апрель көнне якташыбыз Куртякова Фәридә Исмаиловнага 61 яшь тула. Әлеге матур гомер бәйрәме белән аны тормыш иптәше Равил Шәүкәтович, кайнанасы Сания Хусаиновна, кызы Ләйлә, тормыш иптәше Дамир, оныклары Диляра һәм Ләйсән, улы Рамил, тормыш иптәше Әлфия, оныклары Ильяс һәм Аделия ихластан котлыйлар. Сөекле, яраткан хатыным, бу тормышның җил-давылларыннан юлларымда саклап баручым, кайгы шатлыгымны уртаклашып, ай кояштай балкып янучым. Янәшәмдә сине тою җитә, аңлар өчен олы бәхетне. Минем күңел канат кагып яши, синең белән мин бик бәхетле. Яшә матур гөлләр арасында, алар кебек балкы нурланып, яшә сөекле хатыным шатлык дөньясында, ап-ак карлар кебек ак бәхетләр белән уралып. Әни, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмче, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Инде без балаларың тормышта үз юлыбызны табып, гаиләләр корып яшәсәк тә, сез әти белән һаман без дип янып, көйеп яшисез. Сезнең алда без баш иябез. Бөтенесе өчен дә зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңелеңнең күтәренкелеге, сыйлы гомер, шиксез бәхет шатлыклар, имин тормыш, кайгы борчуларсыз таңнар, килер көннәреңнең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Киләчәктә дә әти белән без балаларыгызның, оныкларыгызның кадер-хөрмәтен күреп, мул тормышта, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын сезгә. Әнкәй диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Уйлама әле картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Котлы булсын әни туган көнең, озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барысы өчен дә. Кадерле киленем, юлларыңа ак бәхетләр яусын, шатлык балкып торсын йөзеңдә. Кайгы хәсрәт баш очыннан уссын, шул теләкләр бездән үзеңә. Сөенечләр генә алып килсен сиңа һәрбер туган көннең иртәсе. Назлы җилләр булып дәрәс каксын, бәхет шатлыкларының көлтәсе. Бәхет турында коенып, нурга күмелеп яшә. Тиңең белән тигез булып, сөеп, сөелеп яшә. Өеңдә, гаиләңдә тынычлык, җылылык һәм татулык булсын. Синең туган көнең, якыннарың, яраткан тормыш иптәшең өчен дә зур һәм якты бәйрәм әлбәттә. Сезнең арагыздагы мәхәббәт, бер-береңне ярату хисләре хәзерге җырдагы кебек гомер буенда күңелегезне яктыртсын. Хөрмәтле Фәридә Исмаиловна, әлеге җыр сезгә бүләк булып яңгырый. Бәхетле булыгыз. Безгә һәр балаңа рәнҗемә, көткәндә кайтмасак, кермәсәк синең кулларыңа. Җил давыл тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы өчендә, мең яшә. Кәем мең яшә. Җил давыл тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы өчендә, мең яшә. Әнкәем мең яшә.
Үйрәттең гел уңай сыйфатка Ынтылмай биргән һәр киңәшең Кем булып кайларда торсак та Җиле давылы тимәде тормышта Булганга син һаман янәшә Мең рәхмәт барысы эчендә Мең яшә, әнкәем, мең яшә Җиле давылы тимәде тормышта Булганга син һаман янәшә Мең рәхмәт барысы эчендә Мең яшә, әнкәем, мең яшә Җиле давылы тимәде тормышта Булганга син һаман янәшә Мең рәхмәт барысы эчендә Мең яшә, әнкәем, мең яшә Мең рәхмәт барысы